Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ashabihi ajmain. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ашуланма, җәннәтне булырсың дигән. Хан Аби Хурайра радиллаһу анху анна раҗула qala Nabiy sallallahu alayhi wasallam lin Nabiy sallallahu alayhi wasallam awsini qala la taghdab faraddada miraran qala la taghdab. Abu Хурайра тапшыруынча, ягъни без сахаба bir кеше Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән киңәш бир дип сораган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңа әйткән: "Ашуланма" дигән. Шуннан соң теге кеше үтенечен берничә тапкыр кабатлаган. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм һаман ашуланма дип җавап кайтарган. Менә шундый хадистән хәзер монда күп аңлатма килә. Галимнар аңар аңлатма бирәләр. Шулай әлеге кеше Җария бин Кудама булган дип тә риваят кылалар. Ул әйткән: "Бер вакыт мин Пәйгамбәргә саллаллаһу алейһи ва сәлләм, эй Аллаһның ишесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм, миңа мин аңларлык кыскага нәрсә әйт" дип дидем. Ул "Ля тагhdаб, ашуланма" дип җавап бирде. Шуннан соң мин үтенечемне берничә тапкыр кабатладым. Ләкин ул һаман "Ля тагhdаб, ашуланма" диде. Шулай итеп, мондый очраклар берничә булып, әлеге сораулар белән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә берничә кеше мөрәҗәгать итү ихтималы бар дигән. Менә шундый Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисе. Җархани әйткән әлеге хадис бик хадис санала. Ул Пәйгамбәрнең кыска, ләкин тирән мәгънәле сүзләре исәбенә керә. Чөнки ул дөнья һәм ахират ниъмәтләрен берләштергән дигән. Хадисны аңлау мөселманның әхлакый сурәте. Мөселман күркәм әхлак сыйфатлары хас булган кеше ул тыйнаклык белән бизәлә, башкаларның рәнҗетүләренә түзә, аларны гафу итә. Менә мөселманда булган инде сыйфатлар булырга тиеш, шушы хадистән аңлатма бирәләр. Башкаларның рәнҗетүләренә түзә дигән, аларны гафу итә, ашун тыя, төрле хәлдә дә күкеләш йөзен саклый. Менә безгә, мәсәлән, ашу белән килсәләр, безне рәнҗетсәләр, инде көләш йөзле аңар күрсәтергә җиңел түгел. Но безнең динебез куша көләш йөзле барып аңар күрсәтергә дигән инде. Шушы хадис безгә җәннәткә омтылуга куша. Ашуланма дип җавап бирә Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, димәк, Коръәндә сөйләнгән югары әхлак сыйфатларын Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сыйфатларын үзендә булдырырга тырыш дигән. Чөнки син аларны үзендә булдырсаң, алар синең табигатыңа әвереләчәк. Ягъни, әгәр дә кеше, мәсәлән, үзен күнектерсә, ашун тотарга, кеше сабыр буларга иренә. Ягъни, сабыр буларга алай-булай гына килми ул сабырлык. Сабырлык килә, кайчан синең ашуың чыга икән, үзеңне ашуыңны һәр вакытта тотып каласың икән, үзеңне шундый теге сыйфатка иретәсең. Кайчан син постоянно шушы сыйфатка үзеңне иретәсең икән, ул постоянно синдә шушы сыйфат булачак иншаллах. Чөнки сабырлык сыйфаты булай гына килми, аны сабыр иткәч кенә, еллар белән генә мондый сабырлык сыйфаты килә кешедә. Тыйнаклык һәм басынкылык уңышка илтәләр дигән. Аллаһ та Коръән-и Кәримдә әйтә: "Васаригу иля мағфиратин мин раббикум җаннатин гардуха ас-самавати вал ард, угиддат лил муттақин. Аллазина юнфиқуна фис-сарраи вад-дарраи, вал каазимина ал-гайза вал ғафина анин-нас, валлаху юхиббул мухсинин." Аллаһ Тәгалә Али Гимран сүрәсендә 133-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Васаригу иля мағфиратин мин раббикум." Ашыгыз ди Аллаһ Тәгаләнең мәгъфиратына ди. Ягъни, сезнең Раббыгызның мәгъфиратына ашыгыз ди. Нәрсә ул мәгъфират? Аллаһ Тәгалә гафу итүне. Ва җаннатин гардуха ас-самавати вал ард. Һәм җәннәткә ашыгыз ди. Җәннәтнең ди киңлеге ди, күкләр белән җир арасы ди. Угиддат лил муттақин, шушы җәннәт әзерләнгән ди Аллаһтан куркучыларга гына ди. Аллазина юнфиқуна фис-сарраи вад-дарраи, кайсылары ди өлешен чыгаралар, садака бирәләр. Шатлык вакытында да, кайгы вакытында да. Вал каазимина ал-гайза, ишулай үзләренең ачуларын тоталар ди.
وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ Шулай ук кешеләрне гафу итәләр ди. وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ Аллаһ Тәгалә изгелек кылган кешеләрне ярата ди. Шушы аятта Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, Аллаһ Тәгаләнең гафуына ашыгыз ди, җәннәткә ашыгыгыз ди. Монда Аллаһ Тәгалә аңлата безгә ничек иҗмахка ашыгырга, нәрсә эшләргә. Садака бирә беренче монда Аллаһ Тәгалә әйтә. Сиңа шатлык килдеме, или бәла каза килдеме, барыбер садака бирүне калдырма дигән. Вәл кадиминал гайза ишулай ачу туту. Ачуны тотсаң да ул иҗмахка алып бара торган нәрсә дип килә. Вәл гафина ганинас икшеләрне дә гафу итү ул җәннәткә алып бара торган эш. Аллаһу юхиббул мухсинин Аллаһ Тәгалә изгелек кылган кешеләрне ярата ди. Ачуны басып син Аллаһның ачуыннан котыла аласың дигән. Әгәр дә син үзеңне ачуны бассаң, Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан котыла аласың. Шулай итеп син тақваларга кушыласың һәм җәннәт әһелләре янында мәңгегә каласың дигән. Абдулла бин Умар радиллаһу анһу бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу мине Аллаһның газабынан нәрсә саклый ала дип сораган, ул ачуланма дип җавап биргән. Хасан аль-Басри дигән галим 4 сыйфатка ия булучыны Аллаһ шайтаннан саклый. Һәм аңа утны харам кыла. Алар теләге булганда, курыкканда, дәрт хис иткәндә яки ачуланганда үзенә хуҗа булу дигән. Менә ачу чыккан вакытында кешенең табигаты шул. Кеше үз-үзенә хуҗа була алмый. Әгәр дә үзенә хуҗа була алмаса, ул ачуына инде ирек бирсә, ул вакытта кеше башка кешегә дә зыян китерергә мөмкин икән. Ачу бөтен начарлыкны үз иченә ала дигән. Ачу бөтен начарлыкны үз иченә ала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям үзенең шул сүзләрен әйткәч, мин уйландым ди. Һәм ачуның бөтен начарлыкның үзәге икәнен аңланып дигән бер сахаба икән. Ягъни әгәр кеше ачуланмаса, ул бөтен начарлыктан котыла. Алардан котылгач бөтен яхшылыкка ирешә дигән. Менә шушындый хадис бер сахаба әйткән, әгәр дә кеше начарлыктан тыела алса икән, ул бөтен зыяннан да тыела ала икән. Бер кеше Пәйгамбәр саллаллаһу кайсы гамәл иң яхшысы дип сорагач, Пәйгамбәр саллаллаһу булдыра алсаң ачуланмаудан гыйбрәт булган яхшы әхлак дигән инде. Менә булдыра алсаң самый яхшы әхлактан берсе булып санала, ачуны тота алсаң дигән. Ачу ул көчсезлек, басынкылык ул көч. Аллаһ Тәгаләнең ишесе шулай дип әйткән саллаллаһу алейһи ва сәллям: "Лейса шадиду бис-сурагати, иннама шадиду аллади ямлику нафсаху гиндал гадаби." Күпләрне җиңүче көчле түгел ди, ачуланганда үзенә хуҗа булу көчле диде. Ягъни, мәсәлән, телевизорда күрсәтәләр боксерларны, көрәшчеләрне. Анда алар физик яктан бик көчле, ул дөнья күләмендә бик көчле. Әмма Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, әле ул көчле түгел ди. Көчле шул кеше ди, кем ачу чыккан вакытында ди, үзенең ачуын тотып кала ала ди. Менә кешедәге булган рухи, иштәге булган көч ул көч дип санала икән. Үзеңне ачуны тота алсаң, ул вакытта син көчле кеше буласың. Тота алмасаң, син көчсез кеше буласың икән. Ачуның нәтиҗәләре дигән. Ачу шелтәлегә лаеклы начар сыйфат. Ачу билгеле бер кешегә физик, рухи һәм ахлакый зарар китерә. Моны аңлау өчен ачуланучы кешене күз алдына китергә кирәк. Менә аның төсе үзгәрә ачуланган вакытында. Каны кайный ачуланган вакытында. Муен тамырлары кабара, куллары калтырый. Ягъни боксер кебек була инде. Муен тамырлары кабара, куллары калтырый, хәрәкәтләре тәртипсез була, сүзләре бәйләнешсез була. Аның теленнән бозык сүзләр чыга, кайчакта ук көфер сүзләр дә әйтә дигән. Менә монда сыйфатлана ачу чыккан кешенең. Төсе үзгәрә, каны кайный, муенда тамырлары кабара дигән. Теге бер хәзрәт, теге как раз бер никахта булганым бар. Бер гыйлемне хәзрәт бер никахта инде хатынына, ягъни яңа өйләнгән кешенең хатынына насихат бирә. Әйтә аңар, әгәр дә ди ирең ди теге ачу чыкса ди,
Ул инде теге монда тамыры кабара ди, кыза ди, куллары боксер кебек була ди. Ничего страшного ди. Ул шулай була тиеш дип әйтә инде. Чөнки ир кешедә ачуланса, ул шулай була инде ди. Әзрәк түс бетәр иншалла. Менә яны ашу чыккан кешенең янына барып, тагын да нәрсәдер насихат әйтсәң, ул вакытта килеп чыкмый икән. Мәсәлән, хатыныбыз мәсәлән безнең ашу чыкты икән. Без телибез аны үзгәртергә. Хатын буламы, ир буламы? Ашу чыккан вакытта кешене үзгәртеп булмый, син килеп чыгасың бензин утка аткан кебек. Нишләргә кирәк? Ашу чыккан кешенедән ерак булырга кирәк. Яны ашу чыкты икән кешенең, син аны калдыр, кит икенче җиргә. 2 этажлы йорт икән, икенче этажга мен. Или идән чыгып кит, әзрәк гүләйтеп кит. Тынычлансын. Әгәр дә аның янында калсаң, ул сиңа әйтер, син чыдамасын, син дә әйтә башларсың. Ул вакытта нәрсә килеп чыга, кризис килеп чыга монда инде. Монда тоже шулай бер хәзрәт вагызында сөйли, бер вакыт ди, Түбән Камада ди, барабыз ди, бер бабай белән инде. Теге машинада. Итегендә Кольцевойга кирдек ди, или кемдер анда как раз уступить дорогу бар инде. Безгә уступать итмәде ди, беренче кирип китте ди. Мин теге хайван дип кычкырдым ди, арта бабай ди, әйтә ди, ачуланма ди. Теге уступи ди дорогу, сиңа да уступят дип әйтә ди. Ишеннән дә шулай икенче вакыт үзем дә барам ди, шунда ди, шул җирдәме или башка җирдәме? Мин дә ашагам, мин тотошы кирип киттем ди, теге правиланы нарушать итеп, миңа да уступать иттеләр ди. Но мәсәлән, монда әгәр дә син юл кагыйданы бозмыйсың, син яхшы барасың, тегесе бозды, но син килеп керәсең икән аның каршыңа, монда авария килеп чыга. Авария килеп чыккач, андары начар нәтиҗә килеп чыга. Шуннан ук мисал килеп китерә монда, әгәр дә син хатын белән талашасың икән, уступи дигән инде. Вакыт килеп җиткәч, сиңа да уступят. Әгәр дә уступать итмәсәң, син ашун дальше китергә может. Шулай бер хәзрәт теге насихат биргәндә бер китабында яза, яңа өйләнешкән кешеләргә инде. Мәсәлән, семья эчендә ди, мәсәлән, ир белән хатын арасында беренче талаш чыкты икән ди. Шушы талаш ди, ул күмергә шаган ди. Менә бар пиштән күмер чыга икән. Күмер чыкты икән ди, шунда аны сүндермәсәң ди, ул кабады изәнгә ди. Изәннән капкач, андары стенага кабады, андары төбегә кабады, бөтен йорт яны бетә ди. Но әгәр дә син шушы чыккан күмерне вакытында сүндерсәң ди, изәнгә дә капмады, монда да капмады, пожарда булмый ди. Менә бу чыккан күмер хәзрәт әйтә, талаш ди. Шушы талашны шунда ук бетер ди. Әгәр дә бетермәсәң ди, талашсаң ди, ул китә дальше дип әйтә инде. Хатын үзенең анасына сөйләргә может, син үзең әнигә, әтигә сөйләргә может. Андары кудалар белән талаша башлый, туганнар талаша башлый, дальше китәргә может. Шунда ук наны туктатырга дип әйтә инде хәзрәт. Шунда ук әйтәсе килә, бер элекке заманда яшәгән бер галим яшәгән инде. Аны исеме Имам Ахмад булган. Имам Ахмад үзенең хатынын теге дөньяга сатканда, инде хатыны үлгән инде. Шундай сүзләр әйткән. Үземнең җәмәгатем белән, үземнең хатын белән 40 ел яшәдем ди. Без бер тапкырда талашмадык ди. Бу мөмкинме? Бу безнең тормышта мөмкин түгел. Аныкы шулай килеп чыккан икән. Ана сорады, ничек сине шулай килеп чыкты? Ничек сез бер дә талашмадыгыз дигәч, хатынның ашу чыкса ди, мин эндәшмим ди. Минем ачуым чыкса ди, хатын эндәшмәде ди. Шулай да без 40 ел буе яшәдек ди, бер дә талашмадык дип әйтә. Менә моны булдырырга җиңел түгел, әмма булдырып була икән моны. Инде субханакалла бихамдика ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк ва ассамиу дуа.